Онлайн білім алу мәдрәсәләрдә дә гадәти күренешкә әверелде. Опанай мәдрәсәсе Минзәлә районы мөслимәләре өчен махсус онлайн дәресләр үткәрде. Сертификатлар тапшыру тантанасыннан Мөршидә Җихан репортажы. Гыйлемле булу һәрберебез өчен мөһим һәм белем алуга яшь чикләүләре юк. Остазыбыз Нияз хәзрәт безгә дәрес бирде. Минзәләнең ерак авылларында яшәгән, дин гыйлеменә сусаган халыкны уятты. Апанай мәчете каршындагы онлайн мәдрәсә аша дини гыйлем алуга омтылучылар шактый. Иң актив тыңлаучылар Минзәлә районының мөслимәләре булды. Аннары алар имтихан бирделәр, һәм бик уңышлы бирделәр, бик тырыштылар. Мин бик сокландым аларның белемнәрен ишеткәч, һәм барысы да инде сертификат алырга лаеклы булды. Мөслимәләрне барлап һәр вакыт үсендереп торучы Роза Фәхретдинова кебек баш мөгаллимә дә кирәк онлайн укыганда. 366 шәкерткә белем бирәбез. Шуларның 94-те балаларга белем бирәбез. Һәм инде белем биргәчтен мәчетләрдәге мәдрәсәләрдә эшләгәчтен безгә үзебезгә дә гел һәр даим белемебезне артып тору кирәк. Рухи тәрбия бирү һәм дини белем алуга район хакимияте җитәкчелеге дә теләктәшлек белдереп һәр даим ярдәм итә. Хәзер без күбрәк күрсәтә башладык. Элек бит безнең татар мәчеткә барса да, аның турында бик күп сөйләшми иде, ул үзе бара иде, иман намазын укый, иман юлында иде. Ләкин хәзерге вакытта без моның турында яшьләргә күбрәк әйтәбез, күбрәк сөйлибез һәм бу безнең мәчетләребезне күрсәтәбез, дин юлындагы кешеләрне, гаиләләрне, үрнәк гаиләләрне күрсәтәбез. Бу безнең өчен бик ышанычлы, матур үрнәк. Үрнәк гаиләләр буларак Ялаловлар, Нигъмәтуллиннар, Гыйләҗевләр һәм Зәкиевлар гаиләләре бүләкләнде. 24 елда безнең Россия президенты белән игълан ителгән гаилә елы буларак, менә бу чараның да инде шушы гаилә елына багышлап уздырылуы безнең авылда, безнең яңа мәчетебездә бигрәк күркәм. Әлбәттә, үрнәк итеп сөйләрлек гаиләләр катнашында әле ел дәвамында Минзәләдә бик күп чаралар узар. Әмма монысы беренчесе һәм безнең җирлектә узуы белән кадерле ди Айрат Галимов. Безнең авыл җирлегенә 6 авыл керә, һәм анда 600-гә якын кеше яши инде. Һәм авылы аның үзәге булып тора инде. Безнең авылда безнең авыл җирлегендә берничә төрле милләт яши. Без бер-беребез белән һәр вакытта да дус, тату булдык. Рәсми рәвештә ачылмаса да Аю авылы мәчетендә гыйлем алу, киләчәк буынга тәрбия бирү юнәлешендә күркәм эшләр күптән башланган. Киләчәктә тагын да кулачлырак дәвам итәр дигән ышаныч та бар. Мөршидә Җихан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.